Бүген без Апуш театры турында сөйләштек һәм гүзәлгә шәхси сорау бирәсе килә. Сезнең иҗатыгыз белән хәзер кайда танышырга мөмкин, кайда сезне күрергә мөмкин һәм балаларыгызның ни хәле бар? Бик зур рәхмәт сорауыгызга. Менә хәзер Яңа гасыр телеканалында бик әйбәт, бик шәп сериал бара. Мин ул сериалда Анна Германны тавышландырам. Мәсәлән, минем тавышны ишетергә була, күрергә түгел, ишетергә була. Без бик бирелеп, рәхәтләнеп эшләдек бу сериалсында, җылап беттек, җырлый. Мәйтәм, җырларга да бирсәләр, бу сериалда мин рәхәтләнеп җырлар идем. Һәм ләкин Анна Герман үз рус телендә җырлый, үз тавышы белән. Әлбәттә инде Шаян ТВ телеканалында бик күп мультфильмнар тавышландырабыз. Ул инде менә кадр артында инде, да? Шулай. Булай минем үз студиям бар, студияда балалар белән шөгыльләнәбез. Әгәр дә инде теләгегез булса, анда да килергә була. Хәтта мин үз студиямда Апуш студиясе турында бик күп әйтәм. Әйдәгез менә бу студияга, әйдәгез минем урыным, әйдәгез Апуш студиясына барыйк әйтәм, әгәр дә теләгегез. Булат. Шул һәм балалар турында. Балалар минем хәзер икенче безнең әскәрбез дә бар бит инде. Арыслан, гел менә Арыслан дип кенә күбесе әскәр кайчан үзен күрсәтер дип. Менә хәзер безнең әскәр Сибгатуллин, ул лайки төркемендә катнаша, ул безнең рок төркеме. Бик сәләтле балалар җыелды менә бу төркемдә инде. Аларның җитәкчеләре Рөстәм һәм Гүзәл Яхиннар. Без күптән түгел генә Россия көнендә, бәйрәмендә монда чыгыш ясадык. Аларның беренче чыгышлары булды. Арысланга килгәндә инде Арыслан шулай безнең җырлап йөри. Менә 1 сентябрьдә аның инде чакырып шалтыраттылар безгә, гимнны җырлаячак. Инде ул һәм бик еш кына ул. Хәзер аңа менә шул гимнны җырларга бик сорыйлар. Ничектер менә хәтта укытучысы күптән түгел генә миңа шалтыратып, менә беләсезме, Гүзәл, менә без бер мәктәптә бүген булдык. Бер малай гимн җырлады. Менә Арысланга җитми. Арыслан җырлаганда мин җырлыйм ди. Ул ничектер менә үзәккә җырлап ди, менә җырлый. Шуңа күрә шул хәлләре җырлыйлар. Билер, шул. Ярый, уңышлар аларга һәм сезгә бик зур рәхмәт әйтеп, сау булашабыз. Бик зур рәхмәт.